Цифрлы дизайн белән шөгыльләнү өчен кайтарылган планшетларда укучылар бик яратып көч сынашты. График дизайн гармониялы һәм нәтиҗәле визуаль коммуникацион мөхит булдырырга ярдәм итә. Дизайнның бер төре буларак укучылар арасында ул тагын да зуррак популярлык казанды. Нәтиҗәләр буенча беренче кечкенәләр төркеменнән Айсылу Шәйхетдиновага тиңнәр булмады. Олеся Сәлимова бәйгедә 2нче урынны алды, Инзилә Мифтахова 3нче урынга лаек булды. Призлы урынга чыккан кызларның барысы да Офык мәктәптән тыш эшләр үзәгендә Илүзә Гыйзетдинова кул астында шөгыльләнә. Безнең үзәккә килделәр 3 районнан катнашчылар, ул үзебезнең мөслим балалары, укучылары, Әлмәт районыннан килделәр, Менделеевск районыннан килделәр. Балаларга бик ошый бу график дизайн белән шөгыльләнергә. Шуңа инде без шушындый чара үткәрергә булдык. Соңгы арада график дизайн буенча балалар бик кызыксынып йөри башладылар бу түгәрәккә. Анда инде алар үзләренең креативлыгын, үзләренең уйлау сәләтләрен үстерәләр һәм шулай кул белән рәсем ясау булгачтан башта һәм кулда бергә хәрәкәт иткәч, аларның инде уйлау сәләте арта дип уйлыйбыз. Икенче зурлар төркемендә беренчелекне Әлмәт шәһәреннән Ралина Кыддусова алды. Икенче урында Мөслим гимназиясе укучысы Иркә Галиева, өчтә Менделеевск шәһәреннән Юлия Михищина. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.